Әйнде кояшлы җәй иртәсен бүген 11-нче тапкыр ылы куаныч белән зур Ширкли авылында яшәп килүче татлы бала Сулейманов Камил Рамил улы да каршылый. Матур туган көне белән ихластан аны әнисе Гөлсинә, әбисе Асия, апасы Мәрьям котлап үзләренең җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле баламны кулыма алу бәхетен әле дә искә алам. Күкрәгемә алтынымны кыскач, ни кадәр генә авырлыклар аркылы үтәргә туры килсә дә, ягымлы елмаюын күреп барысында җиңеп чыгачакбыз дип уйладым. Язмыш дигәннәре сынау өстенә сынау хәзерләгәнен бер генә дә белмәдем шул. Бары 4 яшь улыма тулган чакта әтисе мәңгелеккә китеп барды. Балаларым өчен үзем таяныч, үзем терәк тә булырга тиеш икәнен ачыктан-ачык аңладым. Камилем инде бүген зур малай, бик шук, шаян, һәр вакыт ягымлы елмаеп күңелне тынычландыра алучы бала. Тырышып укый, аеруча машиналар белән уйнарга, техника белән мавыгырга ашыга. Гел дә мин әтиемә охшаган ди, ә шуклыгым, шаянлыгым әнкәйдән дип әйтә. Тырышлык куеп ул беренче адымнарын да тотынып ясый башлады. Әмма мин беләм, ул бик сабыр, бик түзем. Шуңа да ярдәмсез йөреп китәчәгендә күрик әле дип дугалар кылам. Мин ышанам сиңа, балам. Син безгә бәхет өчен, сынау өчен, шатлык өчен бирелгән бала. Син иртә белән уянгач, өебез нурга тула. Күңелләребездә олы мәрхәмәтлелек, изгелек уяна. Сөекле улыбыз, Камилебез, бүген матур туган көнең белән котлап, иң беренчедән олы бәхет һәм тау кадәр сөенечләр телибез. Алда да синең гомерләрең якты, балачактай булсын, шәфкатьле, олы йөрәкле, мәрхәмәтле җимешебез булып, барыбызны да гел шатландырып яшә, ә без һәр вакыт синең яннарыңда булып, терәк булып яшәрбез. Камилебез каршы ала матур туган көннәрен, якты дөньяга сөенеп аваз салган мәлләрен. Кытлы булсын татлы балам, шушы гүзәл бәйрәмең, кабул итсин ихлас килеш җылы теләк бәйләмең. Ярдәмчең булсын алда да хак тәгалә бер үзе, баламның җылыта җаным һәрбер әйткән дә сүзе. Яратабыз сине, улым, бар өй эшебез белән, бәхетле итәрбез сине, ни бар көчебез белән. Кадерле Камил, матур туган көнең котлы булсын, алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп ал әйдә. Бәхетле бул, балакай. Бәхетемә туып, бердән берем булып, син ул кайым үсеп киләсең. Рәхмәт булганыңа, бары сиңа гына бар назымны килә бирәсең. Куанычымда син, юанычымда син, яр яле син бар ул кайым. Бүтән гомереңә сөенечләр генә насыйп итә күрсен Ходаем. Куанычымда син, юанычымда син, яр яле син бар ул кайым. Бүтән гомереңә сөенечләр генә насыйп итә күрсен Ходаем. Була төрле вакыт, серләреңне ачып, бөтенесен сөйлә, яшермә. Сөйлә генә, балам, аңламыйча калмам, әнидә мин сиңа әтидә. Куанычымда син, юанычымда син, яр яле син бар ул кайым. Бүтән гомереңә сөенечләр генә насыйп итә күрсен Ходаем. Өебезнең яме, яшәвемнең тәме, син генә шул бары син икән. Ышана күр улым, ул
Hayım